Давай, родная, за любовь. Давай, родная. Тырышып эшләдең, ике тапкыр тырышып ял ит. Робертның Шамил дусты. Колбаса миңа да кирәк. То ли сыр ашыйсың, то ли пластмас чәйен исең, әйме? Сәлам дуслар. Ассаламу алейкум. Узып баручы атнаны йомгаклап фикер алышыйк әле. Алышып карыйк әле. Роберт әле син белән узган тапшыруда гына коронавирус турында сөйләшкән идек, әйме? Менә монда инде бер шундый хәбәр укыдым. Рөстәм Миниханов хезмәт коллективларында кабат маска режимын гамәлгә кертергә тәкъдим иткән һәм бу карар коронавирус белән авыру очракларының артуы белән бәйле икән. Һәм шулай ук ул коронавирус COVID-19-га каршы ревакцинацияны вакытында үткәрергә онытмаска киңәш итә. Менә шул. Мин нәрсә дип әйтим инде? Мин шул курыктым инде. Шул недән яңадан кертерләр. Эй Аллам дип. Шул битлекләрне гамәлгә кертеп, халыкның башын кимерерләр дип уйлаган идем һәм шуңа кайтачак инде. Юк, бу әлегә тәкъдим формасында гына. Ну, үзең беләсең инде, тәкъдим икән инде, әгәр инде президенттан аны ул тәкъдимне кабул итәчәкләр. Шулай дисеңме? Аллага тапшырдык инде, әйме? Отказ биреп булмый. Шунсы шулай, ансы маскасын гына киеп йөрер идек инде бер ияләнгәч, әйме? Иң мөһиме авыручылар булмасын да, бу авыру бүтән таралмасын. Амин, амин шулай булсын. Һәм гомумән бу теманы ябарга иде инде күптән, әйме? Радик Юлиаксон. Һәммәгездә аңлагансыздыр инде Радик Юлиаксон, Элвин Грей, ягъни Элвин Грей, татар һәм башкорт эстрадасын ташлап китә дигән. Ятим калдырам ул эстрадаларны. Алаймы, шулаймы? Юк, миндә алай түгелдер. Мин гомумән аның иҗатына ничектер битараф миңа барыбер. Мин аның фанаты түгел. Дискотека форматындагы ясаган треклары нормаль. Как раз таки дискотека өчен, дискотеклар өчен. Булай инде халык өчен моңы һәм куәте җитмәде, тавышының куәте. Бу минем фикерем бар тик кенә. Һәм ул шулай итеп калдырып татар һәм башкорт эстрадаларын рус эстрадасына күчмәкче бит, әйме? Моның турында бүтүнесе дә сөйли башладылар, шаугыр китерләр, шулай бит инде. Качан булды? 3нче көнме, 4нче көн булды. Әле күптән түгел генә бүтүнесе Элвин Грей эстрададан китә, рус эстрадасы. Менә карале тагын бер безнең бер җырчыбыз, аның турында алай сөйләмиләр. Илназ Гарипов. Менә мин сиңа шуның турында әйтмәкче. Ул да китте бит безнең. Ул рус эстрадасы өчен иҗат итә. Шунда кирип китте. Ул беренчерәк Элвин Грейга. Менә опять татарлар беренчерәк. Башкортлар караганда кирип китте. Ул беренчерәк кирип, юк, аннан тыш тагын да беренчерәк Илназ Сафиуллин кирип китте рус эстрадасына. РТВда үзенең клипларын итеп әйләндереп шулай. Рус эстрадасын яулый башлады инде. Белмим, Элвин Грейның алай килеп чыгыр микән иҗаты. Мин Илназ Гарипов өчен дә бармаклар тотып торам алай гына килеп чыксын өчен дип идемме? Монда белмим. Җегетләр. Иҗат тумышлары сезгә. Где родился, там и пригодился, диләр бит әле. Шулай бит инде. Ну, гүзәл. Юк, мин болай дип фикер теге йөртә алмыйм, әйме? Дөрес, где родился, там и пригодился, ансы да бар. Әмма дә ләкин әгәр дә алар үзләрен сынап, менә ниндидер яңалык эшләп карыйслары килә икән, ни өчен юксың? Әлбәттә тырышып карасыннар. Әлбәттә анда аларны бик зур уңыш көтә. Бу яңа өлкә сезнең өчен җиңел генә итсен, бирелсен. Амин. Давай, родная, за любовь. Давай, родная, давай, родная, давай, родная, за любовь. Әллә син дә кирип китмәкче буласыңмы? Мин чыктым инде. Ул барып кайткан инде. Ошатмадың юк? Там делать нечего, ребята. С таким акцентом, как у меня. Роберт барып кайткан инде рус эстрадасына. Оказывается. Бер отпуск ялыннан башка гел эшләп тору бик зарарлы икән сәламәтлек өчен җәмәгать. Моны инде теге яңалык түгел бу, әйме? Ошышта түгел инде. Сез оператор өчен бит. Әйе, беләсезме, чынлыкта менә бик тырышып эшлисең икән, аның барыбер ниндидер бер ялы булырга тиеш, пауза алып алырга кирәк. Мин моны үзем өчен дә әйтәм. Әйе, тырышып эшләдең, ике тапкыр тырышып ял ит. Роберт, мин юлга китәм тиздән, яме? Бу, башылаш әйтү. Минем тагы да куатлырак иттереп, шәп иттереп эшлисең килә, Роберт, миңа. Матур тапшырулар ясыйсың килә. Но миңа башта ял кирәк. Юк, мин сине аңладым. Бу булайрак схема, булайрак яңгырый. 1 сәгать эшлисең, 6 сәгать ял итәсең. 1 сәгать эшлисең, 6 сәгать ял итәсең. Колбаса белән
арақының бәясе арта. Яра бик әйбәт. Yo, bu халыкчан, беләсең менә. Yo, аракыныкын вообще, менә беләсеңме, ала алмаслык дәрәҗәгә кадәр арттырсыннар. Килешәм. Ул мәйләрне алып атырга иде. Или гомумән бәясен арттырырга күпкә. Мин ничек ишеттем? Мәсәлән, бер 12 ел элек безгә Австралиядән кунаклар килгән иде. Хәзер минем бу фикерне ишеткәндегендә иратлар мине итеп сөйләдер инде, просто ишетелеп тора. Сөйләйин бит. Ну мин сүкмим. Кулландан ашына ярый. Австралиядән кунаклар килгән иде. Бездә аракы бәясе 150 сум иде. Ул вакытта әйме. Аларда ул вакытта бер шешә, аларда бер генә төп, бер генә төрі бар аракының 800 сум торадыр. Алар монда килдәр бәттәшкән булды бит. Валлаһи шок каттылар менә. Тиеп алып кайтып килделәрме? Белмим, тиеп алып киттеләр микән, юк микән, ләкин рәхәтләнделәр 1-2 көн. Сен колбаса ашыйсыңмы? Мин менә шуны әйтмәкче, мин беләсеңме, хәзер бит теге кем дип әйтәләр аларны? Үзләре ясап саталар колбасаны, әйме? Үзләрендә ясап кичкенә генә мини теге мини комбинатта түгел инде ул, тутырмалар ясап үзләре саталар. Менә аларныкын мин рәхәтләнеп ашыйм. Менә кибеттәгеләрнекен аларга әзрәк нишләптер җирәнем, шунда ширханам. Хәләл булса алам мин. Хәләл булса ашыйм инде. Ләкин ул хәтлек теге итеп гел шуны гына алып. Минем дустым бар, Шамил дустым. Вот Шамил ит пешереп ашый. Шамил дустым бар, әйме. Әтисе, шундый казылык яшый. Әйләбе, Чынлапмы? Валлаһи. Менә мин анда кирәк алайса алам. Аның хәтта менә колбасалар турында теге сыйфат турында Робертның Шамил дусты. Колбаса миңа да кирәк. Алай түгел, беләсеңме ничек? Аның колбаса тәменнән менә каз тәме килә, беләсең? Паклаган каз бар бит. Шундый тәмле. Шундый ис китмәле тәмле берәм. Наилабай. 8, 9, дальше ничә номерлары. Менә шул азык төлек темасын дәвам итеп, хәзер мин тагы бер күңелле яңалык булсын иде инде дип җиткерәсем килә. 27 елга Кукмарада әле сыр җитештерүче заводта ачарга тиешләр дигән хәбәр бар. Беләсезме сез ничек шәп бу? Сыр заводы. Ләкин ул инде беләсезме менә хәзер бит күп кенә генә сырларны аласың, аңламыйсың, то ли сыр ашыйсың, то ли пластмас чәйнисең, әйме? Чынлап. Аның хоть сыр тәме булсын ие. Шун, менә зинһар өчен шундый нормальный сыр җитештерә торган завод ачыгыз әле. Менә Кукмаралар шуның белән шөгыльләнә дә инде хәзер. Соң Кукмара дигәч, минем теге күз алдыма килә аларның Кукмара дигән табалары да име, һәм киез итекләре бетте. Менә сырыгызны да әйбәтләп җитештерсәгез, мин шул хәтле сезгә рәхмәт әйтеп, сезнекен генә сатып алыр идем. Югары шул казаннар. Әгәр дә ул сыйфатсыз, сыйфатсыз продуктлардан эшләнә торган, ниндидер бер чираттагы бер пустой продукт була икән, ачып җафаланмагыз да. Ярый. Ачу чыгарып. Ярый, сыр яратасыңмы син? Мин бик яратам. Колбаса белән сырны икесен бергә ашса, ват әтә. Менә син Шамилдән алып килгән колбаса өстенә сыр куеп ашап карармын әле. Пирварскида башлады сездән дә. Ике теманы бергә кушыйм әле сразу же, әйме? Беренчедән, Ялкын журналы оештырган Карбыз пати. Бу шәп чара булды. Мин аны грандиоз чара дип берничек әйтә алмыйм. Ул бит инде ул кичтеке генә компакт, ләкин менә ут тамаша булды, ут чара булды, шәп чара булды. Һәм аны карый аласыз безнең нидән? Дөресен әйткәндә, андый ара-тирә менә шундый компакт кына булса да милли дип әйтик иде. Милли чаралар үткәрелү ул шул шәп. Юк, монда не төп сүзе миллидер инде ул. Ялкын һәм милли. Бергә менә һәм тагын бер бәйрәм физкультура устазлар, физкультура ише буламы ул инде. Физкультура ише, әйме? Физкультура устасы алай дип әйтмиләрме? Әйтәләр бит инде. Юк. Без әйтәбез. Ну физкультурник ярар. Физкультурщик кенә. 13 август аны бәйрәм итәләр, оказывается. Баксаң, әйме, оказывается. Ярар. 1939 елдан бирле аны бәйрәм итәләр, бүләк итәләр. Юк, монда бит инде теге физкультура укыткан кешеләр генә керми, монда бит инде гомумән бөтен спортчылар керә. Монда физкультура институтын тәмамлаган һәрберсе керә ала. Безнең хәзер тренер булып эшләгән бөтен күпме яшьләр. Менә тренер көне бар, аерым, анысы тоже бар. Бусы барыбер шул аларга кагылышлы инде. Котлыйбыз сезне. Менә шулай
сөйләшә, фикер алыша, біз Узган атнаны йомгакладык. Узган атнаны һәм тапшыруыбызны да әкрен-генә тәмамлый барабыз. Әйе. Һәм ниһаять тапшыруның теге иң көтелгән мизгеле килеп җитте. Сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау буллашабыз, дуслар. Шундый матур саубуллашту, мин хәтта монда бер нәрсә дә істей алмыйм. Китәсем дә килмәде диген. Истейм барыбер. Сау булык пародия. Сау булык. Сау булык. Әссәламу алейкум.